хәлиткеч штурм алдыннан ике зур шартлау була. Стеналарның тулы бер фрагментлары, бүрәнәләр ишанда, ташлар иша. Ул үзе хәтта шул ташлардан, бүрәнәләрдән дә шакты теге оборона тотучылар хәлак була. Ул шартлауларның берсе була Орша капкасында, турысында. Хәзер аны без Спанс манарасы дип атыйбыз. Икенчесе менә шушы көньяк манара дип без инде, менә шушы турыда була. Һәм шушы ике яктан гаскәр бәреп керә дә, сугышлар инде Казан Кремльнең үз территориясендә дәвам итә. Соңгы каршылыкны хан гвардиясе күрсәтә. Каршылык бик көчле була. Хәтта русларга Казанда һәр йортны яулап алырга туры килә. Кешеләр менә шу Кремльдә генә түгел, менә һәр йортта каршылык күрсәтәләр, урамнарда сугыш була. Хәтта Казанны яулап алгач, Кремльне карамакчы була инде. Аңа тиз генә менә шу Нургали капкасыннан шул нигә кадәр хан сараена кадәр инде булса 200 метрны 4 сәгать буе чистарталар үлекләрдән. Хәтта үлекләр шул кадәр күп була. Хәтта ел язмашы яза, теге стена биеклегендә әлбәттә ул арттырып язгандыр инде. Теге стена биеклегендә үлекләр ятадыр. Хәтта теге шука начар ис тарала шул үлекләрдән. Хәтта Мөдһиш Иван тизрәк ташлап китәргә мәҗбүр була. Соңыннан инде көннәр буена талыйлар шәһәрне. Элекке гадәт буенча 3 көн талыйлар, яндыралар дигәндәй. Инде мәетләрне хәтта күмеп бетерү дә мөмкин булмаяларны бер өлешен бүрәнәләргә кадаклап, аякларын бәйләп инде теге Идел буйлап агызып төшереп җибәрәләр. Бу турыда Рус дәүләтендә 10нчы гасыр булган Генрих фон Штаден яза. Хәтта алар теге Иделнең теге Астрхан турыларына кадәр төшеп булдылар. Хәтта Астрхан татарларының да котларына алалар диләр. Мәйт тезелгән бүрәнәләр.